Монда чакыруларына бик шатмын. Өченче тапкыр катнашам. Шуңа күрә, әйе, шул дулкынланам. Әй улым, һөнәрләрнең иң күркәме сүз һөнәредер. Адәм башка җан ияләреннән ун тапкырга өстенрәк итеп яратылган. Мин Татар диктант акциясендә инде дүртенче тапкыр катнашам. Татньюзда беренче тапкыр, моңарчы КФУда катнашкан идем. Бу өстенлекләрнең бишесе адәмнең эчендә яшеренгәннәр, ә калган бишесе тыштан ук күренеп тора. Болар, уйлый белү, хәтер, хыяллана белү, аера һәм сөйләшә белү, ишетү, күрү, кул белән тотып танып белү, ис тою, тел белән татып тоя белү. Бу сыйфатларның кайберләре хайваннарда да бар, ләкин кешедә булган кадәр дәрәҗәдә түгел. Шуңа күрә кеше, барлык хайваннар өстеннән хакимлек итә алучы патша ул.